Муса Нәҗип Җиһанов исемдәге Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган. Яр-Чаллы шәһәреннән көрәшче, аеруча романслар һәм татар халык җырларын җырларга ярата. Фортепианода уйный. Кайда идең, кайларда йөрдең, ничек мин сине күремәдем иркәм, син торган йортна, синең урамна, ничек кенә мин күремәдем иркәм. Белеме буенча музыкаль театр артисты. Кызыклы мәгълүмат. Мусаның музыкаль артист булуы бер дә гаҗәп түгел. Аның бабасы җырлый, әнисе яклап туганнары бик шәп итеп гармунда уйныйлар икән.